Так, 1800 1000. Мин вообще язып торам. Син чё, миңа әти, өйләнгән, әти мин, балака мин. 900, ә, меңне алабыз. О, Эх, телефон. Бисмиллахиррахманиррахим. Төшерим әле. Баласы булгач та Зиләгә кул куй. күңеле күңеле йомшармаган икән моның. Зиләгә кул. Әзерме? Тапшырдык. Реакцияны карыйк әле. Сәлам экранның теге ягындагылар һәм бу ягындагылар. Без Әтәлим шоуыбызны башлап җибәрәбез. Бүген кемнәрне әтәлим дип уйлыйсыз? Дөресрәге, кемнәрне күрәсез? Безнең бүген блогерлар Ринат Галиәхмәтов, Татар малай һәм Илназ Габидуллин, ягъни Кызык Мызык. Дөресен генә әйткәндә, әлеге кешеләрне безнең күптәннән әтәлисебез килеп йөри инде. Һәм ниһаять бу хыялыбыз, максатыбыз тормышка ашты. Без башлыйбыз. Уенның шартлары белән таныштырып үтәм. Ә, без ә, шушы егетләребезгә, асыл егетләребезгә әзерләдек блогерлык һәм татар дөньясы турында сораулар. Аларга әлбәттә инде аларга җавап бирергә кирәк булачак. Һәм иң кызыгы, кем дөрес җавап бирми, аңа түгел, ә аның дустына ток сугачак. Мисал өчен, Ринат дөрес җавап бирмәсә, ток Илназны бәрәчәк. Әгәр дә сез әзер булсагыз, тотынып утырыгыз. Киттек. Киттекме? Ә, беренче сорауны без башлыйбыз Илназдан. Илназга бирәм сорау. Илназ, татар малайның барлыкка килүенә ничә ел булды? 5 ел дип уйлыйм. Һәм бу дөрес җавап. Ринат, Илназ Инстаграмда көненә ничә сәгать вакытын үткәрә? 5. Юк! Бу дөрес җавап түгел. Илназ, ничә сәгать вакытыңны үткәрәсең? Моны кем суктыра токны? Вообще кот суга икән бу. 2 сәгатьтән артык. Мин вообще язып торам. Син чё, миңа әти, өйләнгән, әти мин, балака мин. Ничего себе. Илназ, халыкара блогерлар көне кайчан билгеләп үтелә? Халыкара блогерлар көне. Әзерлән. 23 август булсын. Юк. Бу дөрес җавап түгел. Белмисезме берегез дә кайчан икәнен? Юк, мин белмим. Блогерлар үзегезнең бәйрәмегезне белмисез, әйеме? Мин истә калмады, юк, беләм инде блогерлар көне икәнен. Мин хәтта постта куйган идем, Бер әйбер блогерлар искә көне төште. дип. Бил авыртканда лечениегә барган идем. Менә шундыйрак, шундыйрак әйбер куйдылар, но монсы өч тапкыр көчлерәк. Димәк, Алла бирсә, билләр сызлавы да бетәчәк әле. Безнең тапшыруның файдалы яклары бик күп. Грустно булып алды. Чынлыкта блогер көне 14 июньдә билгеләп үтелә. Ринат, беренче блог ничәнче елда барлыкка килгән? Тагын мин сорап инде. Э, так, ЖЖ журналында дыр дип уйлыйм. 2000 ничәнче микән? 2000 елда түгел микән? 2001, 2002. Юк, дөрес җавап түгел. Көчәйтегез әле Илназны, сикертегез әле бер. Минем бармаклар уже нитеп калды. Бармак башы. Минем юка бит, миңа тиз суга. Тире тирем юка. Беренче блокны Бернес Ли исемле Америка кешесе 1992 елда башлап җибәрә. Син уйладың беренче блогерлар Россиядә чыккан дип что ли? Әйе. Илназ, син әзерме? Киләсе сорауны бирәм. Дөрес җавап биргән. Блок сүзе нинди сүзнең кыскартылмасы булып тора? Блог сүзе нинди сүзнең? Блогер сүзенеңдер инде. Уйла. Блогер сүзе. Юк, әлбәттә. Так, ә без моны алмаштырабыз икенче кулга? Илназ, син белмисең, э, Ринат, син белмисеңме җавапны? Мин беләм хәзер. Юк, юк, белмим. Минем баш эшләми хәзер. Блог сүзе веб-блог дигән сүзнең кыскартылмасы булып тора. Дәвам итәбез Ринатка сорау. Без хәзер татар телендәге белемнәрен дә кыска, э, тикшерә башлыйбыз. Катнашучыларыбызның сабын куыгы очыру фразеологизмы нәрсәне аңлата икән? Бу миңа сорау? Мин, минем монда 5 шансов бугай. Ринат, сиңа әйдә өчкә хәтле саныйм һәм ток сугабыз тизрәк җавап бирмәсәң. Мин дөрес җавапны беләм. Ирен Шаяртам инде. Ирен дергать итә башламый. Белмим, ачуланма. Ачуланма, пожалуйста. Нәрсә дә булса әйтеп кара. Бәлки дөрес булыр. Әзерләнеп торыйк әле монсын. Сабын куыгы очыру. Ул Каен шампуне. Акпай. Юк, бу дөрес җавап түгел иде. Моны көчәйтеп була что ли? Минем реально бер як ирен дергать итә башлады. Бу как будто тишә менә теге эчтән былай. Минем менә бармакка төшә нишләп тора? Илназ, белмисеңме дөрес җавапны Юк, сабын шулай куыгы белмим. очыру? Сабын куыгы очыру ул мактану дигәнне аңлата. Сабын куыгы очырып йөрмәгез, дуслар. Ашлаган җир аш бирә, ашламаган җир нәрсә бирә, Илназ? Ашлаган җир аш бирә, ашламаган җир Озак уйламыйбыз, вакыт бара. Давай, мин әзер. Ашламаган җир таш бирә. Дөрес, ниһаять. Мин сине ике тапкыр та. Мин синергә тиеш, син түгел. А, точно. Блин, да. Кстати. Мин әз генә. Әйдәгез хәзер Тырышам. Уенның кагыйдәләрен оныттым мин әз генә. татар әдәбиятына да э, күз салыйк. Әзер. Ринат, син бу сорауга җавапны белергә тиеш. Муса Җәлилнең әтисенең исеме нинди булган? Так, кем әле по отчеству? Җә... Җәлилевич Җәлил. түгел, Җәлилевич түгел. Түгел. Так, Алай димә, пожалуйста. Әтисенең исеме ничек булган? Бер, ике. Матур исем булган аның. Берәр исем әйтеп кара инде ичмасам. Нинди гөнаһларым өчен бу? Роберт. Юк, аның исеме бәлки матур булгандыр, ләкин исеме матур булмаган, ләкин М хәрефе белән башлана, ул да булса Мостафа исемле булган Муса Җәлилнең. Минем кулдан тимерләрне салып куйсам, әзрәк бирми микән бу? Каян белдең дисәләр, үзем белдем диярсең, ярыймы? Ярар, всё. Дәвам Мостафа. итәбез. Илназ, Зәңгәр шәл әсәрен кем язган? Уйла. Галиәскар Камал. Юк, әлбәттә. Галиәскар Камал театрында куелса да, әлеге Зәңгәр шәл әсәрен кем язган, Ринат? Мин түгел ди. Юк, мин хәзер әйтмәкче идем. Әзерләнгәндә бик авыртмый икән. Ә менә былай әйткәндә еще жестче. Белмим. Кәрим Тинчурин, Кәрим аның Тинчурин авторы. язган. Кәрим Тинчурин? Нишләп Әйе. Тинчурин театрында куелмый ул? Менә анысын Тинчуриннардан барып сорарсыз. Ринат, син сүзе нинди сүз төркеменә карый икән? Беләсең микән син? Сүз төркеменсә соң. Нәрсә микән ул сүз төркеме? Адаш миңа әзрәк кимет әле. Так, так, сүз. Мин сүз төркеме нәрсә Син хотя бы икәнен берне шуңа күрә. угадай, брат, пожалуйста. Сүз төркемен әйдәгез русчага тәрҗемә итик. Ничек була микән, Илназ? Сүз төркеме белмим. Части речи. Нинди э, сүз төркеменә карый? Бу безнең 5 класста өйрәнгән нәрсәләр инде. ХЗ. Хызы дигән җаваплар юк бездә, дуслар. Андый җаваплар кабул ителми. Нинди сүз төркемнәре беләсең соң? Хәзерге вакытта минем вообще баш эшләми. Әйдә куш инде вакыт. Так. Илназга ток сукты бит инде, әйме? Син сүзе алмашлык сүз төркеменә карый. Шуны да белмәскә Мин инде. белдән бер белгән төркем сүз төркеме Минем алмашлык төркеме. Татар бүтәннәрен теленнән хәтерләмим. өчле, минем татар теленнән өчле. Һәм син татар блогеры. Әстәгафирулла. Машалла. Илназ, блогер сүзе иялек килешендә ничек булачак? Баш килеш, иялек килеш. Блогер сүзе. Так, ничек була? блогер. Буйла, брат. Мин блогер, син блогер була инде. Шулай була блогер. Баш килеш, иялек килеш. Алмашлыкларны төрләнмибез, затларны төрләндермибез. Төрләндерәбез килешләрдә. Ике тапкыр бастылар. Вакыт бара. Бер, Мин ике. әйттем бит инде, уже бастылар бит инде монда. Нәрсә? Басмадылар. Бастылар бит инде. Ник син сикермисең? Мин күрмим. Мин Мин әйтәм, бит моның монда кожа. агардым бит инде мин, агардым. Мин монда очып Моның киттем инде. Кожа, карасың монда мускул, моңа сизелми дә. Ой, сизелми. Минеке, кара. Хә, тапшыру беткәч җылыйм әле мин. Иялек килеше ның нең кушымчасы, димәк, блогерның булачак. Ничәнче сорау бу? Ну что ты, этот Все, хай, брат, угадаю мин. Хәзер, хәзер угадаю, хәзер. Моны да белмәсәң, белмим инде. Бөтенләй өметсез буласың. Беренче татар китабы кайсы илдә басылган микән? Вариантлар. Так, беренче китап кайсы Точно Татарстанда түгел. кайсы илдә? Точно Татарстанда түгел. Татарстан ул илдә түгел, шуңа күрә. Египет. Юк. Илназ, лови. Син белә дә Казахстанда. Чынлыкта беренче татар Төркия. китабы Германиядә басылып чыккан. Илназ, моны да белмәсәң, флаг сүзе татарчага ничек тәрҗемә ителә? Әләм. Ниһаять! Мин бүген кем җиңәчәген чамалый башладым бугай. Әйдә, Ә, монда җиңгәнгә әйбер бирәләр, что ли? әлбәттә, безнең бүләк бик яхшы. Ринат, э, мөмкинлекне брат. кулдан ычкындырма, шундый җайлы сорау. Суктыр дисеңме? Бокраш диалекталь сүзе нәрсәне аңлата? Иң беренче сүзне нәрсә икәнен аңламагач, сорауга ничек җавап бирим мин? Бакрач нәрсә соң? Менә бокрач нәрсә килә, шуны әйтеп кара син. Мөмкинлекне кулдан ычкындырма дим сиңа. Су эчәргә нәрсә? Мин андый сүзләр белмим. Мин, мин гади сүзләр беләм. Тагын бер сорауны и хәзер җавап бирәм. Менә. Бакрач. Менә күрсәтә бит инде, сиңа дустың ярдәм итә. Чөнки бу ярдәм аның үзенә дә кирәк. Әйтте бит инде, әйтте. Чүмеч. Дөрес җавап. Әйдәгез, ярты гына итеп суктырып алыйк Илназга. Ярдәм итеп утырмасын, басып тормасын дөресрәге. Яртысы да бар Мин микән? бит аңа наоборот ниттем, чокыр дип уйлады ул менә, чокыр дип уйлады. Яртысы да бармы әле Мин шул? ул чокырны Мин да әйтәм, белмим миңа нәрсә кат суктыралар дип. Миңа өч тапкыр суктыралар, братан, по-моему. Миңа учлары бар. Мин басып торам, суктырган килеш шулай. Әйдә. Илназ, уҗым сүзе нинди рус сүзеннән, уҗым сүзе нинди рус сүзеннән барлыкка тәрҗемә ителгән? Уҗым сүзе логика буенча уйлап карасак, ужин сүзеннән. Юк, әлбәттә, нинди ужин инде. Нәрсә соң ул уҗым? Аңла- Уҗым ни инде? Печән нәрсә? Басуда, басуда тишелеп чыга. Син кичке ашка уҗым ашыйсыңмы әллә? Юк. Ну, уҗым ужин ашаган бит. Юкмы? Илназ белән Зилә дә ашаган, Юк, икесендә дә мин, ик хәрефе мин бар. просто ашыйм не, сок из ростков пшеницы дигән әйбер, яшел менә шундый как раз уҗымнар. Ужинга ашыйсың син. Ужинга түгел, иртә белән. Уҗымга ашыйм. Ринат, синең юкмы уй фикерләрең? Вообще бер дә юк. Безнең инде уен ахырына якынлаша, ләкин Ринатның әле башы һаман да кабынып Ул бетмәде. берне дөрес бирде. Минем башым монда. Димәк, безнең уҗым сүзе рус телендәге озим сүзеннән алынган. Озим сүзе шулай ук уҗым Беренче дигәнне тапкыр аңлата инде беренче тапкыр русча. ишетәм бу сүзне, гафу итегез. Ринат, мәтрүшкә русчага ничек тәрҗемә ителә? Беләсең. Мелиса. Мәтрүшкә. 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 Матрешка. Мәтрүшкә мелиса же мәтрүшкә. Мәтрүшкә. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, Ринат. Белмим, мин дәген. Матрешка, е, или матрешка? Мәтрүшкә нәрсә соң? Я тагын так суырга Шей башладым, итә монда Маргарита башладым. Ну, беләм. Матрешканың белән ни катышы бар? Ну, кемдер Матрешка- Шулай ди. Ну, Мелисса була бит. Ничә Мелисса? Мин белмим. Мелиса түгел, токны нишләп сез Я бәрмисез? бер сикердем уже, баш түшәмгә тия язды. Мин аңладым аны. Давай, Чем больше... син бутам әле монда. Нәрсә буласың инде? Илназ белмисеңме? Юк. Душиться. А, душиться, точно. Эх. Син нарушать әйтмисең А походу. Мелисса нәрсә була әле Мелисса? Мелиссаның татарчасы юк бугай аның. Белмисез, ә? Юк бугай аның татарчасы. Мин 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 Әйдәгез дәвам итик әле. Илназ, Казан шәһәренең беренче атамасы нинди булган икән? Казан шәһәренең беренче атамасы Болай җиңел әйтмим. Карарсыз минем реакциям ничек суга. Эх, белсәм иде. Әйдә әйтеп кара әле берәр сүз. Бәлки туры килер. Ашыкма. Казан шәһәренең беренче атамасы. Ашыкма, ашыкма. Әллә нинди зөя нәрсәме? Ә бау, син әллә ниләр сөйли башладың. Братан, уйла. Кабан булсын ярар. Юк, әлбәттә. Сикер инде ичмасам, кыяфәт китер. Нәрсә булган соң? Казан булган әлбәттә. Казанның беренче исеме дә, соңгы исеме дә Казан булган. Бөтен тәннән китә ток. Ринат, бик җиңел сорау сиңа. Татарстанда Татарстанда ничә дәүләт теле бар? Ике. Дөрес! Менә бит, беләсең бит, тырышсаң, була бит. Илназ, Казанга нигез ничәнче елда салына? Уйла. Так, мең А. 800 мең 700 1300. Юк, әлбәттә. Ничәнче елда безнең Казан меңьеллыгын билгеләп узды әле? Син анда туган идеңме әле? 2010-да бугай ялгышмасам. Юк. Ничәдә? Минем температура күтәрелә. Ринат, син ул вакытта точно туган идең инде. Ничәнче елда нигез бәйрәм ителде меңьеллыгы Казанның? Хәзер әйтәм. Ну, по-моему, 983 елда. Меңьеллык ничәнче елда билгеләп үтелде дим. Уян инде, Ринат. 2000, 2000, 2000 ничәдә? 2008-дәме, 2003-тәме? 2004-тә. 2004-тә. Мин ул вакытта әле 2005-тә икән. Суктырыгыз, суктырыгыз. Ярар, моның өчен миңа ахырдан бер суктырып алмыйча булмас. Мин кабул итәм үземнең Мин ул хатамны. вакытта яңа тәпи йөри башлаган вакыт. Димәк, меңьеллык ничәнче, ничәнче елда нигез салынган булып чыга? 2005. Юк, нигез ничәнче елда Ә, салынган? нигез Меңне алабыз. 1900, ә, меңне алабыз. О, меңне мин баштан чыгып өйрәнмим математиканы. Брат, уйлама, миңа суктырдылар бит инде. Бу сиңа телефон тотып урамда сторис яздыру Мин түгел. самый умный кеше шикелле 1905 димәкче идем, аннары уйлыйм. Әмма әйтәм 100 генә була бит. Ринат, Так, булышып җибәрәсеңме? 1800, Сиңа кирәк бит. 700, 600, Так, миңа кирәк? 500, Ну, тукта, 400, сиңа сугу 300, суга. Сукты бит инде. 200. Тагын суга. А, икенче сорау белмим булмаса. Юк, шул әле. Тагын суклашты. Димәк, Казанга нигез 1005 елда салынган. Һәм безнең иң соңгы соравыбызга җиттек. Ринат, әзерлән. Кас тәне чыга. Моны белсәң ничә була, так что уйла. Бүләкне икегә Моны бүлеп Моны по-моему, белсәң, менә бу як бүләк сиңа эшләми да хәзер, менә бу як. булачак. Җиңелсәң дә. Юкмы бу? Ринат, президентыбыз Рөстәм Миңнехановның туган көне кайсы айда? Әй, моны бөтен кеше. Март. Ура! Менә бит, ниһаять, Дуслык җиңде. күңелле нотада тәмамладык. Бик зур рәхмәт катнашучыларга. Санаулы минутлардан җиңүчене игълан итәчәкбез. Бераз гына тәнәфес бии торыгыз. Вообще суктырып, монда как будто мин татуировка. Алып барышыңа Эмоция, суктырабыз, эмоция юк, кешегә чөнки Ахырдан әйе, ахыр җитмәде. аласы килә, Ансы аласы сөендерә, килә. барышыңа суктырабыз. Дуслар, мин җиңүчене шене Икене дә эләктерәбез ә. Мин җиңүчене игълан итәргә әзер. Кем дип уйлыйсыз? Интрига. Әйдәгез. Син кулны күтәрәсең байтып бокста. Безнең Әтәлим шоуның яңа ел чыгарылышының җиңүчеләре булып Илназ Габидуллин һәм Татар Малай тора. Эшкә эш. Аларның икесе дә бер тигез өчәр балл туплады. Чын күңелдән җиңүегез белән котлыйбыз. Бүләкне кабул итеп алдыңмы, Ринат? Алдыңмы, Илназ? Мин бик шат сезнең өчен. Рәхмәт, босс. Тәмамлыйбызмы? Все, рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар, бик зур рәхмәт катнашучылар. Килмәгез, катнашмагыз. Яңа еллар котлы булсын. Так, давай, үзем киертим әле. Кая, эх, телефон. Бисмиллахиррахманиррахим. Төшерим әле. Баласы булгач та Зиләгә кул күңеле йомшармаган икән моны. Зиләгә кул куйдырттыгызмы, юкмы? Если что, Юк. Теге мин ответственность не несу, мин киертсәм, киертәм генә, яме? Кто-то звонил. Үз үземне судка бирә алмыйм бит инде мин. Шулаймы? Мин кул салкынмы? Так, күренә микән? Салкын. Менә карагыз, нинди ике йөз калдырды. Менә бу. Бу нәрсә? Булдымы? Әзерме? Тапшырдык. Ә реакцияны карыйк әле. Сез миңа сорау бирегез, тик торганда суктырмагыз. Так, сорау. Ринатның туган көне кайчан? Әстәгъфирулла. Июль. Илназ абый, сез дөрес җавабын белмисезме? Июль. Юк, июль. Йо, йо, август. Август. Әздән генә калган. Ничә булды? Ничегрәк ощущениелар? Ярый, нормально, мин бит инде хәли. Йо, йо, кирәк түгел. Карагыз, вообще. куллар инде ниләр Слишком, калды дуслар. слишком жестко. Куркыта именно тагы сугырлар дип. Миллионерда Бөтен сораулар да авыр булды. Мин белдем сезнең белмәячәгезне.